Сәлем дуслар, эфирда топ-клип тапшыруы. Сезнең белән мин, Айрат Ильясов. Күптән түгел Юхиди хезмәткәрләре көне булып үтте. Шул уңайдан бу атнада топ-клип тапшыруында штрафлар, машиналар, юллар хакында сөйләшербез. Һәм әлбәттә сезнең тавышларга нәтиҗә дә ясарбыз. Тик аңынча аутсайдерның кем икәнен ачыклыйк. Кайсы клипка бүген бәхет елмаймады? Бергәләп карыйк. Атлыйсың белеп кенә, матур иттереп кенә, ничек шулай килештереп сөйлисең көлеп кенә, ничек шулай килештереп сөйлисең көлеп кенә. Күгәрчен өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем төнле сәлә үзәккәем. Күгәрчен өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем төнле сәлә үзәккәем. Canım sina talpınıgan, bir körerge köngülkeyim, seni şunday sağınıgan, bir körerge köngülkeyim, seni şunday sağınıgan. Күгәрчен өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем төнле сәлә үзәккәем. Күгәрчен өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем төнле сәлә үзәккәем. Ә хәзер әйдәгез традиция буенча премьераны каршы алыйк. Әгәр клип ошый икән, 1320 номерына SMS та юлларга онытмагыз. Худай бирген бәхетем, син гомерлеккә дип килдең. Югалтасым килми сине, без икебез бер беттек. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Кулларымда синең куллар, йөрәгемдә исемең. Кавыштырды безне язмыш, күзләргә тимәсен. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма
Хыдайым бірден бір бәхетімні. Винер Салимов үзенең тимер атын сатып җибәргән. Шуңа күрә бензин, штрафлар дигән сүзләрдән әлегә азат. Ә менә машинасын сатып җибәргәч, клипта кемнекендә җилдерә икән соң ул? Монсы инде сорау булып кала. Шынлап әллә шаярып, кемнәр уйлап шығарған, синермен диләр миңа, шақатып тырам шуңа, синермен диләр миңа, шақатып тырам шуңа. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Гаҗәпләнмим бу хәлгә, кыяфәт төрле була, әйтсеннәр әйдә шаярып, анан миңа ни була, әйтсеннәр әйдә шаярып, анан миңа ни була. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Көләндә шаярам мин, бүген сезгә кушылып, хыянәт итми халкыма, калырмын татар булып, хыянәт итми халкыма, калырмын татар булып. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Әрмен түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтем шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Tatar tugel armyan min, armyan min, armyan min. Tatar tugel armyan min, armyan min, armyan min. BMW X5 хуҗасы Гөлназ Солтановага штрафлар шактый күп килгәли икән. Гадәттә аларны тормыш иптәше түли. 1000 ярымнан артып китсә, Гөлназга да күрсәтә. Гадәттә Гөлназ Солтанованы кайыш ләктермәгән өчен штрафка тарталар икән. Шуңа күрә дә Гөлназ ЮХИДИ хезмәткәрләрен яратып бетерми.
Сагышланып утта яшәгәнмен көеп. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Бәхет килер диеп көткән чакларымны искә алам хәзер. Яшьлек елларымны кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Бәхет килә икән, көтә белсәң генә, уйлар синең белән, бәхетең син генә. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Әле тапшырубыз башланып кына китте. Иң кызыгы әле алда. Бездән айырылмагыз. Ризат Рамазанов исә юлда йөрергә яратуын белдерде. Үзең генә булсаң, уйга чумып, кешеләр белән булсаң, рәхәтләнеп сөйләшә-сөйләшә, меңләгән километрны үтәргә әзер икән ул. Бүген бит бажайның туган көне. Бу юлда күрешүне көтеп алдык сагынып, гомергә булсын гомергә ярый әле язганы безгә яшәргә бажай булыр. Яхшы яшәйбез әле дип шатланам мин һәр көнегә. Әлдә шундый бажайлар бар ни булса да без бергә. Яхшы яшәйбез әле дип шатланам мин һәр көнегә. Әлдә шундый бажайлар бар ни булса да без бергә. Бәйрәмнәрдә генә түгел, сынауларда гел бергә. Шулай гына булсын әйдә, ни җитә соң яшь
köşevelerge inlerini doyup inge Yakşı yaşayıbız elle dip sotlanan mini her günüge Elde şunday bajaylar var ni bulsa da biz birge Yakşı yaşayıbız elle dip sotlanan mini her günüge Elde şunday bajalar var ni bulsa da biz birge Biz tutar bajayları Alda yollar, ıllı yollar bulla kursini bar da şet Ni kursek de birden bulut, bir bizge direk bulut Yaşıgı dünyada gürüler Yakşı yaşayı biz elledip sotlanan mini her günüge Elde şunday bajaylar var ni bulsa da biz birge Yakşı yaşayı biz elledip sotlanan mini her günüge Elde şunday bajalar var ni bulsa da biz birge Elde şunday bajalar var ni bulsa da biz birge Elde şunday bajaylar var ni bulsa da biz birge Лиана Хисматуллина машина йөртү таныклыгына 1 ел элек ия булган. Шуңа да карамастан, ул әле рульгә утырырга әле дә шикләнә. Бик кирәк чакта гына утырып чыгып китәм диде безгә җырчы кызыбыз. Лиана, сиңа бер үтенечем бар. Бик кирәк чакта берәр кая барасың булса, безгә алдан ук зинһар өчен маршрутыңны хәбәр ит.
sileyim indi kimge bereyim Ko'nglimde yirtgan nozlarını Yolg'iz qolsam havolarga qorayim Zotib qolam ketgan qozlarni Kimge sileyim indi kimge bereyim Ko'nglimde yirtgan nozlarni Kimge sileyim indi kimge bereyim Ko'nglimde yirtgan nozlarni Ko'nglimde yirtgan nozlarni Тапшырубызның экваторы 5 клип артта калды, тагын 5-е алда. Бездән айрылмагыз. Без дәвам итәбез. Кичкенәдән инде әти белән әни машина йөртергә өйрәтте. Права алырга дип 18 яшьне түземсезлек белән көттем. Ләкин юл фаҗигасына очрап, бик узак кына машинадан куркып йөрдем дип белдерде безгә Гөлназ Сабирова. Бүген Гөлназ Сабирова автомәктәптә белем алып йөри. Билетлар ятлый, уңышлар тели аңа. 1320 номерына 104 санын язып, SMS хәбәр җибәрергә онытмагыз. Menler arasından izlep toptum Seni güne benim yazmışım Yerden idemina Yaşargede var senin sulaşım Yağmurunda, kışkı buranında Kişerer biz sina on dide Berge, berge, berge on dide Min dilimin senin başağında Uyanırga yıkılıp giderge Bağırge yeminim sırlarımni Söyleyim bari nazlı jillerge Yağmurunda, kışkı buranında Kişerer biz sina on dide Berge, berge, berge
8 ел руль артында йөрим. Хәзер Kia Cerato хуҗасы мин дип сүзен башлап җибәрде Лилиана Ирназарова. Штрафларны да пачкалап түлим. ЮХИДИ хезмәткәрләре Башкортстан юлларында танып гафу итсәләр дә, камералар мине танымый шул дип уфтанды җырчы кызыбыз. Дөньялар була ул янда калганнарына азап, янда булган сөеклеңне хөрмәт итеп лә ярат. Дөньялар була ул янда калганнарына азап, янда булган сөеклеңне хөрмәт итеп лә ярат. Ак-караны уңысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Ак-караны уңысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Сак адымнар белән атла киләчәк дигән юлга, бар адымнарда аерыла уңга булмаса сулга. Сак адымнар белән атла киләчәк дигән юлга, бар адымнарда аерыла уңга булмаса сулга. Ак-караны уңысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Ак-караны уңысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Ялгышулар, саташулар була барсы да, әйләнмәсен ялгышулар йөрәкләр ярасына. Ялгышулар, саташулар була барсы да, әйләнмәсен ялгышулар йөрәкләр ярасына. Карады уңысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Караны уңысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Караны уңысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Караны уңысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Тапшырубызның хәл иткеч моментына, җиңүчеләрнең өчлегенә килеп җиттек. Кыска вакытлы рекламадан соң без җиңүчеләрне ачыкларбыз. Өченче урын. Бу атнада бронза хуҗасы кем? Әйдәгез бергәләп ачыклыйк. Правама 2 ел гастрольләр вакытында бөтен Татарстанны урап чыктым. Штрафларым юк, чөнки кыйммәтле. Шәп радар алып куйдым дип сөйли безгә Эльмира Нагыймова. Ә иң кызыгы, шушы рульдә йөргән 2 ел дәверендә Эльмираны бер генә тапкырда ЮХИДИ хезмәткәрләре туктатмаган. Бүген кинәт хәбәр алdım, сагынасың яратып. Киткән идең башка ярга, йөрәгемне ялатып. Белмәдеңме киткән чакта мине сагынашагын. Яратусыз бу тормышта җиңел булмый.
bulma yaşağın Bilmediğimi gitken şokta meni soğun aşağın Yaratusuz bu durmuşta Jingil bulma yaşağın Yuqağılama sin qabattan yüreğimnin qılına Eğlenmesin uyanmadan hislerinin qılına Bilmediğimi gitken şokta meni soğun aşağın Yaratusuz bu durmuşta Jingil bulma yaşağın Bilmediğimi gitken şokta meni soğun aşağın Yaratusuz bu durmuşta Jingil bulma yaşağın Hislerimni anlamadın Yanlarımdan yoğaldın Sen bitmini taşlamadın Özün üçün yoğaldın Bilmediğimi gitken şokta meni soğun aşağın Yaratusuz bu durmuşta Jingil bulma yaşağın Bilmediğimi gitken şokta meni soğun aşağın Yaratusuz bu durmuşta Jingil bulma yaşağın Yaratusuz bu durmuşta Jingil bulma Халық тілінде 14-ші модельді ілдіртуші шағзатқа штрафлары ай сайын келе екен. Тек ол аларны вақытында төлеп бара. Юхиди хизмәткәрләре нәдә хөрмәт белән карый безнең яшь башкаручыбыз. Алар бит үз эшләрен башкара ди. Var diysen, niye anı giymiysen? Sigen yarın var diysen, niye anı siymiysen? Ey Gülbanu, günde yanında bulam. Günde aylı günde yanlarında min bulam. Ey Gülbanu, günde yanında bulam. Günde aylı günde yanlarında min bulam. Sinen kiygenin, kükne sinen kiygenin, uynamısın da
Bir Up mini клибы геройлары Айгиз Әхмәтов һәм Рузилә Хәйретдинова штрафларны шактый түләсәләр дә, юхиди хезмәткәрләре белән конфликтка керми. Руль артында 12 ел йөрүче Айгиз исә машина артында кызурак йөрүен белдерә. Ләкин башка йөртүчеләргә комау шауламаска тырыша. Юлдагы һәр кемгә дә хөрмәт белән карый. Кирәк икән уздыра. Мин дип тәкәбберләнеп тормый ул. Дуслар, клиплар карый торгач, җиңүчеләрне дә ачыкладык. Хәзер инде хушлаша да алабыз. 13-20 номерына топ клип сүзе белән башлап, яраткан клибыгызның кодын язып, SMS хәбәр җибәрегез, яисә tmtv.online.ru сайтына кереп, тавыш бирегез. Сезнең белән булдым мин, Айрат Ильясов. Күрешербез. Пока.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.